35 километрга сузылган Кырым күпере бөкесендә утырганда нишләргә? Әйтчедән 5 лайфхак. Сигез белән озак итеп әрчи торган һәм озаклап тәмләп ашый торган ризык алагыз. Минем очракта бу грейпфрут. 5 минут мин моның белән хәзер әвеш-тәвеш килеп ашап вакытын үткәрәчәкмен. Теләсә кайсы аңлаешлы ситуациядә беләсезме нәрсә алыгыз? Фитнес коврик алыгыз. Аласыз, ә шушында шәясез. Пресс-ны качать итәсез. На солнышке нормально тебе? Супер. Бу лайфхакны обязательно язып куегыз, яме? Интернетты теләсә кайчан сүндерергә мөмкин, ул юк булырга мөмкин. Менә минем хәзердә интернет ешка. Андый чакта үзегез белән дуслар гәҗит журнал алыгыз. Аларны бер кайчан һәм беркем сүндермәячәк. Менә мин үзем белән Татарстан журналын алдым. Бер тапкыр инде башыннан ахырына кадәр укып чыктым. Күрәсең, хәзер икенче кат башыннан ахырына кадәр укый башларга кирәк. 4нче лайфхак. Әлбәттә, чыгасыз машинадан, тәпи-тәпи янә минем шикелле атлап барасыз. Кулында помпончиктан алынган сырганаклы чәй, сырганак була пипиха. Барасыз менә шулай. Тәпи-тәпи һәм калорияларыгызны яндырасыз. Менә хәзер минем күпме бу блокировать иткән бөтен машиналарны күрәсезме, тегеннән килмәсен өчен. Монда кешеләр басып торалар. Ә мин барам. Алга, якты киләчәккә. Барбы шундай җыр? А я иду, шагаю по Москве. А бу по Москве түгел. Шагаю к Крымскому мосту. Әнә анда кемдер аякларын да чыгарып утырган. Әнә. Алда якты киләчәктә нәрсә күрәм? Бәдрәф күрәм. Био бәдрәф. Дуслар, якты киләчәккә килеп җиттек, менә ул. Бәдрәф. Күз алдына китерәсең, бернинди чират юк. Әнә. Тотышкыч исләр. Әле бер караганда бер нәрсә булмауга караганда моның булуы яхшырак. Әйдәгез. Чираттагысына күчәбез. Һәм 5нче лайфхак. Теләсә кайсы аңлашылмаган ситуациядә үзегез белән кофе машина алыгыз. Менә шулай. Алып куясыз, кнопкага басасыз, кофе эчәсез һәм нервларыгызны тәртипкә китерәсез. Ә юк, җәмәгать булмый. Күрәсезме, моны розеткага тыгарга кирәк. Ә безнең розеткага юк. Шуңа күрә 5нче лайфхак өчен сезгә электричество кирәк булачак. Шуны уйлагыз, яме? Ә мин кофены башка җирдән алырмын.